Республика рәйсі Рүстәм Миннеханов финанс, казначылык, салым органнары җыелышын уздырды. Быелның 9 айына нәтиҗә ясадылар. Айрым предприятиеләре табышка салым кими. Узган елның шул вакыт аралыгы белән чагыштырганда быел ул керемнәр 10 миллиард сумга әзрәк. Айрым бер районнар буенча салым бурычлары арткан. Яршалы, Соба, Түбән Кама, Югары Ыслан, Мамадышта. Рәис мондый хәлләргә юл куймаска кушты. Сейчас ключевая задача сохранить положительную динамику поступлений. В текущих условиях ситуация может измениться в любой момент. Мы должны быть готовы обеспечить абсолютное исполнение первоочередных социально значимых обязательств, сбалансированность бюджета. Быелның 9 айында республика казнасына 452 миллиард сум акча кергән. Бюджет киеренке шартларда үтәлә. Төп керем чыганагы булып саналган табышка салым кими, аеруча нефть химиясе сәнәгате, сәүдә, төзелеш тармакларында. Снижение поступлений по налогу на прибыль за 9 месяцев текущего года превысили 10 миллиардов рублей к уровню аналогичного периода прошлого года. Ситуация напряженная, целый ряд предприятий до конца текущего года также ожидается снижение. Отраслевым министерством совместно с Министерством экономики, Министерством финансов и налоговым органам следует постоянно контролировать ситуацию, продолжать проведение балансовых комиссий с курируемыми предприятиями, рассматривать возникающие вопросы и проблемы бизнеса, использовать меры поддержки. Цель – создание условий для комфортной работы предприятий. 9 айда салым керемнәре 1 триллион сумнан арткан. 2024 елның 9 ай içinde федераль бюджетына күрчелгән салымнар өлеше 64% тәшкил итте. Шуңа бәйле рәвештә республиканың берләштергән бюджетына барлык түләүләрнең 36% туры килә. Табышка салым кимеп 123 миллиард сум булса, физик затларның табышына салым артып 125 миллиард сум булган. Сәбәпләрнең берсе дип кайбер тармакларда эшләүчеләрнең хезмәт хакы артуын атлыйлар, якынча 20%-ка. Мугаллимнәргә, мәдәният өлкәсендәге һәм социаль хезмәткәрләргә, табиблар, медицина персоналына күбрәк түли башлыйлар. Чыгымнар буенча бюджет үтәлешенең төп мәсьәләләренең берсе хезмәт хакы буенча май указларын гамәлгә ашыру. Май указлары нигезендә 24 елда бюджет өлкәсендәге аерым категория белгечләренең хезмәт хакын республика бюджетыннан ирешелгән уртача хезмәт хакы күләменнән чыгып түләү буенча эш алып барыла. Бюджет чыгымнары 358 миллиард сум, зур суммалар республика программаларына тотыла. Быел 44 программа буенча 3 меңләп объект төзелә, төзекләндерелә. Моның өчен 64 миллиард сум юнәлтелгән. Район шәһәр башлыкларына һәр объектны нәтиҗәле куллану кирәклеген искәртте Рөстәм Миннеханов. Яңа ил күләм проектларга кушылу буенча актив эш алып барырга кушты. Гөлнас Сайфетдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.